Светофорның қызыл төсі. Паркта өсіп отырған яшыл шыршы, ағачлардан қойылған сары яфраклар, әйләнә тирәне без төсле итеп күрәбез. Һәм шуның белән бер төрле рәхәтлек алабыз. Безнең өчен ул гадәти күренеш сыман, һәм күпләребез ничек булай булырга мөмкин соң дип тә уйлап та карамаганнардыр. Ни өчен без әйләнә тирәне аклы-каралы итеп түгел, ничек бар шулай күрәбез соң? Үткән чыгарылышларда кешенең күрү системасын тикшергәндә без мөгез катлау, күз ясмыгы һәм челтәр катлавы турында телгә алдык. Предметларны төсле күрүебезнең сәбәбен белер өчен челтәр катлау төзелешен ачыкларга кирәк. Күзнең челтәр катлавы нейроннар урнашкан күп катлы нечкә структурадан гыйбарәт. Челтәр катлавының тышкы катламы кара төс бирә торган меланин пигменты булган бер рәт эпителий күзәнәкләрдән торган пигмент катлавы. Меланинны шулай ук саклаучы пигмент дип атыйлар. Чөнки нәкъ менә ул аңа барып җиткән нурларны йота һәм алга таба аның кире китүенә һәм таралуына комачаулый. Димәк, безнең күзгә ачык, төгәл күрергә ярдәм итә. Нейроннар күзнең оптик системасыннан яктылык сигналларын кабул итәләр һәм анализлыйлар. Аннары аларны алга таба эшкәртү өчен бер-берсенә һәм баш миенә җибәрәләр. Челтәр катлауда әлеге нейроннардан сигналларны ала һәм алга таба тапшыра торган барлыгы 3 нейрон катламы һәм 2 синапс катламы бар. Пигмент катлавына челтәр катлауның эчке ягыннан фоторецепторлар дип аталган нейроннарның яктылык сизә торган сенсорлар катлавы тоташа. Бу яктылык стимулын эшкәртүдә катнаша торган төп нейроннар. Фоторецепторларның төп 2 төрен таякчыклар һәм колбаларны аералар. Алар мондый исемне үзләренең формалары нәтиҗәсендә алганнар. Гомумән алганда, алар челтәр катлавында тигез бүленми. Мәсәлән, кешенең һәр күзенең челтәр катлавында 6-7 миллион колба, 110ннан алып 123 миллионга кадәр таякчык бар. Алар яктылыкка сизгәр пигментлар белән тулган. Таякчыклар родопсиннар белән, колбалар йодопсиннар белән тулган. Родопсин йодопсинга караганда яктылыкка бик күпкә сизгерерәк элемент. Ләкин бу бер озынлыктагы яктылык дулкыннарына карата гына шулай. Таякчыклар яктылык нурларына ныграк сизгер һәм караңгыда кешенең күз күреме өчен җавап бирәләр. Алар хәтта бик вак нурларны да тотып алып, безгә предметларның формасын аерырга ярдәм итәләр. Ләкин шул ук вакытта бу аларның төсләрен төгәл билгеләргә мөмкинлек бирми. Колбалар өчен яктылыкның көче зур булу кирәк. Шуңа күрә алар безгә көндез күрергә ярдәм итәләр. Төсләрне кабул итү өчен нәкъ менә көндезге фоторецепторлар колбалар җавап бирә. Колбалар составына кергән йодопсин дулкын озынлыгы нинди булуга бәйле рәвештә 3 төрле була. Кеше күзенең колбалары нормаль халәттә озынча, уртача һәм кыска дулкынлы яктылыкны күрә. Бу кызыл сары, сары яшел һәм зәңгәр шәмәхә төсләргә туры килә. Колбаларда төрле микъдарда булган йодопсин төрләренең баланста булуы әйләнә тирәдәге барлык төсләрне аерырга ярдәм итә. Әгәр теге яки бу төрдәге йодопсинлы колбалар җитәрлек яки бөтенләй булмаса, дальтонизм барлыкка килә. Мондый очракта кеше төсләрнең барысын да аера алмый башлый. Ләкин челтәр катлавының бөтен катламын таякчыклар һәм колбалар гына капламый. Челтәр катлауда яктылыкка сизгер рецепторлар булмаган өлештә сукыр тап бар. Рецепторлар булмау сәбәпле аларда яктылык эшкәртелми. Сукыр тап кырына эләккән предметларны кеше күрми. Ләкин кешенең күрү сәләте бу сукыр тапларны безгә күрсәтмәслек итеп корылган. Фоторецепторлар тарафыннан алынган һәм эшкәртелгән сигнал эшкәртү өчен нейроннарның икенче катламына биполяр күзәнәкләргә җибәрелә. Алар таякчыкларны һәм колбаларны ганглионнар күзәнәкләр, ягъни челтәр катлау нейроннары белән тоташтыралар. Алар нерв импульсларын үзгәртәләр һәм аларны күрү нервлары аша баш миенең күрү өлешенә тапшыралар. Башта сигналлар беренчел күрү кабыгына керә. Монда күз кабул иткән фотоннар форма һәм төс ала башлый. Ягъни сурәттең барлык аспектлары электр активлыгына әверелә.
Бу сигналлар нәрсә тапшыруга бәйле рәвештә, ягъни объектның пространствода хәрәкәт итүе яисә аның формасы булсынмы, алар эшкәртү өчен алга таба күрү кабылмаган башка бүлекләренә җибәрелә. Катлаулы, ләкин бик уникаль система, шулай түгелме? Очраклы рәвештә барлыкка килә алыр идеме? Бүгенге көндә фәнни-техник прогресс буенча алга ыргылыш ясаган кеше нәкъ менә шундый ук үзенчәлекләр белән, шулай ук материаллардан торган күзне булдыра аламы? Хәтта күп гасырлык тәҗрибәсе булган, гыйлемгә ия һәм заманча технологиялар белән коралланган кеше дә моны ясый алмагач, акылга һәм баш әйберләргә ия булмаган табигать, төсләрне күрә генә түгел, аерга да белгән күрү системасы кебек катлаулы механизмны ничек төзи алган? Иксез чиксез белемнәргә һәм көчкә ия булган әлеге уникаль системаны булдырган һәм үзенең рәхмәте буларак аны кешегә бүләк иткән, бөтен әйберне бар кылучы Аллаһы Тәгаләне чын күңелдән тану мантыйкка ярашлырак булыр түгелме?